Соңгы елларда чирлидинг Россиянең бик күп шәһәрләрен яулап алды. Чирлидинг белән шөгыльләнүчеләр бик күп ярышларда катнаша һәм зур җиңүләргә ирешә. Күптән түгел Россия күләм ярышларда Чаллының яшь чирлидерлары көмеш медаль алып кайтты. Чирлидинг ул рәсми рәвештә танылган спорт төре. Биредә гимнастикада, акробатикада, хореография элементлары да бар. Автошәһәрдә бу спорт төрен фейм-бию һәм чирлидинг мәктәбендә үзләштерергә мөмкин. Спорт чирлидингының үзенчәлеге шунда ки, төрле элементлар өчен төрле буйдагы балалар кирәк. Берәүләр озынрак, икенчеләре кыскарак һәм җиңелрәк. Һәркем катлаулы конструкциянең аерылгысыз өлеше. Заниматься начали с 4,5 лет. 4 яшь ярымнан шөгыльләнә башладык. Хәзер инде безгә 9 тула. Сәламәтлекне ныгытыр өчен дип килгән идек. Безгә ошады. Хочу стать хореографом или тренером по чирлидингу, и мне кажется, для этого мне это поможет в будущем. Я вообще хожу сюда с 1 класса. Мне очень нравится акробатика. Когда я ездила на соревнования, мне это очень сильно понравилось. Там были достойные соперники, и мы не промах. Тренировкалар атнага 4 тапкыр уза. 3 яшьтән үк балалар спорт белән шөгыльләнә. Чаллы командасы республикада күп тапкыр чемпион исеменә лаек булды. Тиздән спорт чирлидингы олимпия спорт түрі буларак теркәлергә тиеш. Есть два вида чирлидинга, да, вот есть спортивный, который мы ведем именно для детей. Чирлидингның беренчесе спорт төре, икенчесе чирлидинг шоу, ягъни помпоннар белән бию. Без балаларга спорт төрен сайладык. Команданың чыгышы берничә блоктан тора. Акробатика, хореография, шулай ук 4-5 кешедән торган станд һәм 20 кешегә кадәр булган пирамидалар. Әлбәттә, музыкаль бизәлеш зарур һәм хәрәкәтләр башкарганда күтәренке рухта махсус канатлы сүзләр дә әйтелә. Көмеш медаль яулаган Чаллы чирлидерлары республика чемпионатына әзерләнә. Чаллы телевидениесе хезмәткәрләре ярдәмендә Мөршидә Җиһан, Полина Хабибуллина, Татарстан яңалыклары.